Сәлеметсез, эфирдә аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Зур габаритлы шүпшарны атна сайын алып китәчәкләр. Бөгелмәдә Бугаквилл төбәк фестиваль конкурсына йомгак ясалды. Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы яңа сезонны җиңүдән башлады. Әлмәт каласы менән ничә ел рәттән республикада иң чиста төзек шәһәрләр исемлеген җитәкли. Шулай да нефть башкаласы урамнарында һәм ишегалларында шүпшар бар. Вак калдыклар янәшәсендә зур күләмле җиһазлар һәм көнкүреш техникасы янәшә тора. Чисталыкны булдырып саклап калуда экология белгечләренең өлеше зур. Белоглазов урамындагы ишегалда көнкүреш калдыклары полигонына охшаган. Шүп контейнерлар янында яшәүчеләр фатирларда кирәк булмаган әйберләрне туплыйлар. Шүпшар арасында иске креслолар һәм диван калдыклары, шкафлар, кием салымнар күрергә мөмкин. Бу әйберләрнең барысы да зур күләмле шүп булып санала. Аны халык үз хисабына утилләштерергә тиеш иде, ләкин хәзер бу эшне җиңеләйттеләр. Было принято решение о том, чтобы... Контейнер мәйданчыгында ире габаритлы шүпшар чыгару көнен күрсәтеп табличкалар кую турында карар кабул ителде. Без бу билгеләргә игътибар итәргә өндибез. Алар хәзер барлык контейнер мәйданчыкларында урнаштырылган. Һәр идарәче компаниянең шүпшарны чыгаруның үз көне бар. День для вывоза. Ире габаритлы шүпшар куллану нәтиҗәсендә барлыкка килгән калдыклар булып шутлана. Бу үз эшенә көнкүреш техникасы, җиһазлар, төзелеш материаллары, калдыклары, сантехниканы ала. Хәзерге вакытта Әлмәттә ире шүпшарны чыгару буенча 150 билге куелган. Тагын шул ук күләмдә урнаштырылырга тиеш. Әгәр көндәлек шүпшар көн саен чыгарылса, зур габаритлы атнага бер тапкыр чыгарылачак. Экологлар һәм идарәче компания куелган билгеләрдә күрсәтелгән график нигезендә бер көн кала шүп чыгаруны сорый. Шулай ук шүпшар чыгаручы машиналарга комаучауламас өчен машиналарны алып кую сорала. Хотела бы обратиться к автолюбителям, которые у нас любят ставить машины, парковать машины на ночь около контейнерных площадок. Машиналарны төнгә контейнер мәйданчыгы янында куярга яратучы автомобиль хуҗаларына мөрәҗәгать итәсе килә. Без еш кына шүпшар чыгару машиналарының шүпшарны бушатырга тырышуларын күрәбез, ләкин алар контейнерлар янына керә алмый. Без мондый мизгилләрне әлбәттә булдырмаска тырышабыз, ләкин штрафлар һәм җәзалар булмасын иде. Мы такие моменты, конечно, отрабатываем, но все-таки хотелось бы, чтобы было и без штрафов, и без наказаний. Зур күләмле шүпшар, төзелеш һәм үсемлек калдыкларын аерырга кирәк. Соңгы икесен чыгару идарәче компаниянең компетенциясе өлкәсенә керми. Шуңа күрә торак миллекчесе аннан мөстәкыйль рәвештә котылырга тиеш. Сейчас в осенний период идет уборка. Хәзер көзге чорда бакчаларны җыштыру бара һәм күп кеше контейнер майданчыкларына сабак һәм ботаклар ташлый. Мондый үсемлек калдыклары каты коммуналь калдыкларга керми һәм хезмәт күрсәтүче оешмалар моны чыгарырга тиеш түгел. Она не обязана вывозить это. Оля Байрамалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Халык сәнгате һәм матди булмаган мәдәни мирас елы, шулай ук шәһәрнең мәдәни мөхите кысаларында Бөгелмәдә Бугаквилл төбәк фестиваль конкурсының финалы булып узды. Анда республиканың 3 шәһәреннән 12 оста катнашып, көч сынашты. Бу Казан, Әлмәт һәм Бөгелмә шәһәрләре остазлары. Фестиваль турында тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Аларны алтын куллы остазлар дип атыйлар. Осталар Казан, Бөгелмә, Әлмәт шәһәрләреннән җыелган. Бөгелмәлеләргә үзләренең кул эшләрен тәкъдим итәләр. Метрга метр булган картиналарда Идел буе территориясендә яшәүче халыкларның милли үрнәге сурәтләнгән. Бу татар, рус, чуаш, башкорт, мордва, үзбәк мотивлары. 14-нче гимназия укытучылары күпләрне татар ләләсе үрнәге белән шаккаттырды. Аларның эше өчен күп кенә бөгелмәлеләр интернетта тавыш биргән. Шул рәвешле алар Информ Курьер газетасының аерым бүлегенә лайык булды. Минем бар татар китаплары. Орнамент дигәне. Оңа карадым да күрдем, что bütün татар рәсемнәрендә ләлә чәчәге бар. Шуның өчен ләлә чәчәген алып чиктек. Бер атналап утырдык. Әлеге проектта катнашучылар июнь башында ук эшкә керешкән. Эшләр сәйләннән, тукама кисәкләреннән җыеп ясалган. Я участвовала в первый раз, подобрала понравившуюся картиночку и ее исполнила. Старорусская это богиня, которая плетет нить судьбы. Около нее, не могу сказать точно, сестры или дети. Одна отмеряет нить, другая режет нить жизни. Вот рядом колосья, богатство, еда и процветание.
Проект мәдәният, сәнгать һәм креатив индустрия өлкәсендәге проектларны тормышка ашыруда Россия Федерациясе президенты гранты акчаларын кулланып башкарыла. Әлеге чараның максаты декоратив гамәли сәнгать ярдәмендә Идел буе халыкларының мәдәни мирасын саклау, үстерү һәм популярлаштыру булып тора. Это был первый конкурс, в котором мы решили поучаствовать в 2021 году. И так оказалось, что мы выиграли его и решили провести вот такой вот замечательный праздник. Региональный фестиваль-конкурс «Бога Квилт» по созданию масштабного полотна в технике лоскутного шитья «Квилт». Беренче урынны Әлмәт районының Акташ авылыннан Марина Бульц алды. Аны һәм фестивальдә катнашучыларны дипломнар, истәлекле бүләкләр һәм сувенирлар белән бүләкләделәр. Барлык рәсемнәрне бергә җыеп ясалган бердәм картина исә Бөгелмәнең Туган якны өйрәнү музеена тапшырылачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Иман йорты иманлы булырга өнди. Азнакай районы Яңа ел бистәсендә төзелеп килүче мәчеткә ай куелды. Төзелеш эшләре ничек бара, чарада кемнәр катнашты? Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Әлеге тантаналы чарада район һәм мөхтәсибәт җитәкчелеге, имам-хатиблар, шәһәр халкы катнашты. Яңа мәчет агач бурадан бик матур итеп салынган. Аның төзелеш эшләре тәмамлану алдында. Баскычын куясы, бина эчендә әзерлек эшләрен төгәллисе бар. Әлегә безнең газ менә мәсьәләсендә йөрибез. Проектта бүген әзер диде, шалтыраттылар. Расласалар, инде газ эшләрен башлыйбыз биргән булса, аннан инде эске эшләрендә безнең подвалда эшләрбез, анда безнең столовый була биргән булса, класслар була. Аннан инде безнең тышкы якта хәзер тамбурын баскыч белән ясарга торабыз биргән булса, менә киләсәттә башлыйбыз экскаватор киләм диде. Инде хәзер кемнәргә рәхмәт әйтсем килә, иң беренче безнең инде главага һәм дә инде ярдәмчесе Айдар Халафетдиновичкә бер кашан да алар безне кире бормады. Айдар Халафетдинович сарай техник акчагызны әрәм итмәгез. Үзебез ярдәмдә сүзендә тордылар да. Әлхәмдүлилләh кашан барсак та алар елмаеп каршы алып ярдәм итәргә тырыштылар, Аллага шөкер. Менә матди ярдәм иткәндә бик күп ярдәм менә халыктан килде шу хәле. Бу районда 53-нче гыйбадәтханә булачак. Мәчет бик тиздән төзелеп бетәр, олысына да, кичесенә дә үз ишекләрен ачар. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Юбилейный спорт сараенда югары хоккей лигасының яңа сезонында беренче рәсми матчы узды. Аңа кадәр урамда да, эштә дә бәйрәм программасы оештырылган иде. Ә командалар бузга чыкканчы аренада Әбием Project эксперименталь музыкаль проект сезон алдыннан яздырган «Это нефтяник» клибын тәкъдим итте һәм әлеге композиция белән чыгыш ясады. Нефтяник быстро перехватил инициативу. Нефтяник үзбүзендә Южный Урал командасын кабул итте. Матч яхшы тизлекләр белән башланды. Орск командасының капкасына беренче алка уенның 10-нчы минутында керде. Ислам Хасанов алкасына җавапны кунаклар 2-нче период башында кайтарды. Нефтяники недолго горевали, и в одной из атак Фадеев четко подставил клюшку и вывел второй раз за матч вперед свою дружину. Икенче тәнәфескә хуҗалар исәптәге өстенлек белән китте. 3-нче 20 минутлыкта Ислам Хасанов һәм Ярослав Альшевский тапшыруыннан Станислав Альшевский Әлмәт командасының 3-нче алкасын кертте. Идеальная, элегантная трехходовка с завершением Станислава Альшевского делает счет 3-1. Счет, как оказалось, окончательным. 3-1 исәбен урнаштырып җиңү белән Нефтяник 2022-2023 сезонын ача. Әлмәт хоккей командасының баш тренеры Эдуард Дмитриев сүзләренчә, дулкынлану спортчыларда бар иде. Шуңа да карамастан хоккейчылар яхшы уйный һәм нәтиҗә булмый калмый. Хотел бы поздравить всех с началом сезона. Всех с победой, команду и болельщиков, весь город. Конечно, приятно начинать сезон с победой. Киләсе уен иртәгә 10 сентябрьдә узачак. Әлмәт хоккейчылары Чиләбенең Челмет командасы белән очрашачак. Әлмәттә ял көннәре спортка багышланачак. Берничә чара бәхет өчен йөгерәбез һәм музыкаль марафон узачак. Барысы турында тулырак киләсе сюжетта. 10 сентябрьдә Әлмәттә традицион музыкаль ярым-марафон Тимерман чаралары оештыручыларның традицион старты узачак. Йөгерүчеләр 3, 10 һәм 21 километр дистанцияләрдә үзләрен күрсәтә ала. Яшь атлетлар 300 һәм 600 метр йөгерәчәк. 10 яшьтән 3 километр ераклыкны, 10 километр 16 яшьтән өлкәнрәк җиңел атлетлар йөгерә, ә ярым-марафон өлкән яшьтәге кешеләр өчен генә. Тимер Кетс йөгерешендә 3 яшьтән 9 яшькә кадәрге балалар катнаша алачак.
Шараның төп юнәлеше аның музыкальлеге, бүтән дистанция буенча катнашучылар өчен колонкалар урнаштырылачак, ә плейлист катнашучыларның үзләре тарафыннан билгеләнәчәк. Алар Тимерман социаль челтәрендә үз композицияларын калдыра алачаклар. Марафон вакытында шәһәрнең кайбер урамнары автомобиль йөртүчеләр хәрәкәте өчен вакытлыча ябыла. 7 сәгатьтә Ленин урамы участогын Мәрҗани урамыннан Төзүчеләр проспектына кадәр ябачаклар. 18 сәгатьтән соң урам буйлап хәрәкәтне җайга салырга тиешләр. 8 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр Ленин урамы Мәрҗани урамыннан Тукай урамына кадәр ябылачак. 10 сәгать 30 минуттан 17 сәгатькә кадәр Төзүчеләр урамыннан алып Заслонов урамына кадәр участокта Шевченко урамын ябачаклар. Марафон шулай ук үз иченә мәктәп укучыларының бәхет артыннан йөгерү кебек гомум шәһәр чараларында ала. Ул экология белән бәйле булачак. Укучылар йөгерү вакытында экологик биремне шишергә тиеш була. Анда теләгән барлык укучылар да катнаша ала. Йөгерү өчен алар беренче беләзекләрен ала алалар. Икенчесен бер атнадан Сакчыл Әлмәт гомум шәһәр фестивалендә макулатура китергә чалып, аны истәлекле бүләккә алмаштыра алачаклар. Спорт сөючеләр өчен шулай ук 10 һәм 11 сентябрьдә 17 сәгать 30 минутта шәһәр пляжында Яшел фитнестан зумба буенча тренировкаларны кушыла ала. 11 сентябрьдә шәһәр паркында шәһәрнең яшь талантлары концерты узачак. Оля Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Байрамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.